Габдулла Тукай Карлыгач. Күптән түгел безнең тәрәзә капкачын өйгә итте минем сөйгән Карлыгачым. Ул көн буе авызы белән балчык ташый, балчык белән матур итеп оя ясый. Күп эшләде, иренмичә, бара-бара чыгарды ул матур-матур балалар да. Ачыксалар Карлыгачның балалары, чебен-чүрки тотып кайта аналары. Карлыгачым ямьсез озын кара төндә, каты йоклый оясында, алмый тында. Бер канатының астына тыга башын, уянмый ул бөтен кеше тавышлансын. Күк-күкрәсен, ялтыр-ялтыр килсен яшен. Төн буена инде каты җил исмәсен. Ни булса да бары да бер аның өчен, уянмый ул селкетми дә борын өчен.